Сәлам, дуслар! Мин сезне гадәттәгечә әкиятләр иленә чакырам. Дуслар, сезнең төлке белән пеликан турында әкият ишеткәнегез бармы? Бүген мин сезгә нәкъ шул әкиятне сөйләячәкмен. Бирма халык әкияте ул. Кайчандыр урманда төлке белән пеликан бергә яшәгәннәр ди. Төлке бик мактанчык һәм хәйләкәр икән, ә пеликан бер катлы һәм тыйнак. Ләкин шулай да үзара дус һәм тату яшәгәннәр алар. Бер вакыт гадәттәгечә сөйләшеп утыралар икән болар. Пеликан дус, минем башым синекенә караганда зуррак, димәк, мин акыллырак, дип әйтеп куйган төлке кинәт кенә. Ә пеликан дустының мактануына игътибар итмәгән, үпкәсен дә сиздермәгән. Бу хәлдән соң күпме вакыт үткәндер, белмим. Менә бер заман урманда аучы бар дигән хәбәр таралган. Пеликан күп уйлап тормаган, тиз генә агач куышына кереп качкан. Төлке дә аңа ияргән. Кымшанырга да куркып, шулай утыралар икән болар. Утыра торгач, пеликанның түземлеге беткән һәм сүз башлаган бу. Эй, төлке, кайчандыр син үзеңне миннән акыллырак дигән идең. Алайса, ник бу куышка кердең? Юньлерәк нәрсә уйлап таба алмадыңмыни? Төлке дәшмәгән, пеликанны этә, төртә, һаман эчкәрәк кергән. Аучы агач куышында төлке белән пеликан утыруын сизеп алган. Башта монысын тартып чыгарыйм, дигән ул һәм пеликанны тотып җиргә ташлаган. Ә пеликан үлгәнгә сабышканда аучы борылган арада йөгереп киткән. Ә аучы төлкене койрыгыннан тартып чыгарган да капчыгына салган. Башы пеликанныкына караганда зуррак булса да, акылы андый зур түгел икән төлкенең. Шуңа күрә аучы капчыгына эләккән дә инде ул. Төлке белән нәрсә булганы безгә билгеле түгел, ә менә төлкеләр белән пеликаннарның дуслыклары мәңгелеккә беткән ди. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз!